Elektron pochtabızga xatlar türlü iştelikte kilip tıralar. Emine bugün yongırayacak birisinin sanları meni şoqti taң qaldırdı. 2020 yılının 20 iyununda 20 yaşlık motor yubileyin zor şirkli oğlunda gımır geçirüşü güzel kız Mahmutova Zülfiye Reşit kızı karşılı. Onu Görkem Xımır beyremi bilen ihlastan enisi Naile Hamziyevna, abileri Faile, Ravile, babaları Ümer, Hamza, enileri Muhammed, Ramazan hem barcha tuğanları da kutlular. Zülfiyemiz bizning gailede kütüp alıngan güzel şeşkebiz. İki yoklap, big yaratılgan onuk buldu. Kızımız bizning unikal sabı. Ул big yağımlı. Кеше кайгысын беренче чиратка коючы, дуслыкның хакынлык аңлавычы бала. Аның шул кадәр эчке дөньясы пак, кирләнмәгән. Әйтерсең ул әкияттәге гүзәл фәрештә сыман. Балабыз кичкенәдән үк шук, шаян, актив иде. Шигырьләр сөйләргә дисеңме, биергәме, җырларгамы, барысын да ул бик яратып башкарды. Аннары мәктәп бусагасын атлап кирде. Оны да ул бик тырышып укып, рәхмәт хатлары алып тәмамлады. Үз алдына куйган хыялын Пенза дәүләт университетына керергә дә булдырды ул. Бүгенге көндә әлеге университетның 3нче курсын тәмамлады. Кулына Алла бирсә, бухгалтер һөнәренең дипломын алачак. Әнисе дә, әби-бабалары да, барча туганнарыбыз, дуслары да аның белән нык горурланабыз. Аллага шөкер, бер генә көндә кызыбыз йөзебезгә кызыллык китергәне юк. Ул спорт ягыннан да алдынгылар рәтендә. Укытучы апа-абыйларыннан да без университет тарафыннан гел рәхмәт хатлары алып, балабыз хакында бары яхшы сүзләр генә ишетеп торабыз. Кызыбызның өйдә дә бар яктан хәленнән эше килә. Аш суга дисеңме, пөхтәлек ягынамы, ул барысын да күзәтеп, барысын да матур итеп эшләп килә. Кадерле кызыбыз, яраткан анагыбыз, апабыз. Күзләребездән яшьләребезне сөртеп, сокланып сиңа карыйбыз. Күзләребез генә тимәсен, балам. Синдәйләр безнең өчен бүтән юк сыман. Син йөрәгебезнең тынычлыгы, шатлыгы, тормышыбыз бизәге. Я бер Аллам, тормышыңда начар кешеләр очрамасын. Бар хыялларыңны чынга ашырырга язсын сиңа. Киләчәктә үз чын мәхәббәтеңне очратып, олы тормышта бәхет диңгезендә гизәргә язсын. Алтын алмабыз. Рәхмәт сиңа булганың өчен. Рәхмәт тормышыбызны матурлап туганың өчен. Рәхмәт горурланып безнең Зөлфиябез дип әйтә алуыбыз өчен. Бәхетле бул балакайыбыз. Синең елмаюың безне дә гел шатландырып торсын. Зөлфиямның йөзләренә кояш күнгән елмаеп. Яшәмәсен иде балам гомерендә моңаеп. Безнең кызыбыз шикелле бүтән балалар сирәк. Үзе сабыр, үзе тыйнак, эзләп алырга кирәк. Раббым үзе саклап йөртсен сине гомер юлыңда. Язсын иде балакаем хыялыңны ашырырга. Без сине өзелеп сөябез, котлыйбыз туган көн белән. Өлкән булып җитештең бит 20 яшең белән. Үзең инде хәзер булдың дәүләттә тулы шәхес, алдатмасын гомереңдә, адаштырмасын нәфес. Гомер буе без сокланып, горурланып яшиек, бәйрәмнәрең белән котлап, матур җырлар бириек. Шул форсаттан файдаланып, бүген 20 июнь көнне үзенең 16 яшьлек туган көнен каршылаган яраткан улыбызны, нәсел дәвамчыбыз Мөхәммәдне дә котлап китәр идек, дип язалар әнисе Наилә, сеңелесе Зөлфия, энесе Рамазан, әби-бабалары һәм апа-абыйлары. Улыбыз, татлы алмабыз, сизмәдек тә үсеп җиттең. Кечкенәдән үк улыбыз бик акыллы, тәүфыйклы бала булып үсте. Бик иртә үзенең туры юлын табып мәчет ишекләрен ачты. Изге Коръән укырга өйрәнеп, бик күп дугалар ятлады. Шул ук вакытта ул бик спорт белән шөгыльләнергә дә яратты. 9нчы сыйныфны тәмамлагач, Кузнецк шәһәренең электрон технологиялар куллиятенә укырга керде. Бүген көндә программист һөнәрен үзләштерүче студент ул.
Аңа киләчәктә үзе сайлап алган һөнәре буенча эшләргә дә насыйплар кылсын. Без балакайыбызны нык яратып, исәнлек саулык телибез. Начар кешеләр юлында очрамасын. Шушылай алда да мәрхәмәтле бала булып, барыбызны да шатландырып яшәсен иде. Улыбызга 16, тоймадык та үскәнен. Бәләкәй баладан инде егет булып җиткәнен. Я бер Аллам, үзең сакла, юлыктырма бәләгә. Иң зур бәхет исән бала, үлеп сөйгән анага. Барыбызга таяныч та, ышаныч та син булдың. Әле ярый бу дөньяга балакаем син тудың. Гомердә дә онытмыйча яшә алда балабыз. Барыбыздан нык яратып, сине кытлап калабыз. Кадерле Мөхәммәд һәм Зөлфия, сез дөрестән дә гаиләгезнең асыл бизәкләре. Алдыда шундый ук кадерле бала, сөекле ынык, бик якын кардәш булып матур гомер итегез. Ә инде сиңа килгәндә, Зөлфия, 20 яшь 2 кабатланмый. Ә сездәй 20-не 3 тапкыр кабатлаган сан ияләре сирәктер. Гомердә дә онытмассыздыр дип уйлыйм. 2020 елның 20 июнендә 20 яшь тулган иде дип, 100 яшьтә дә искә алырга язсын. Ә әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Бәхетле булыгыз. Yıllar uzak varam yanlarına balam, sin bulmasan işler ide. Sin benim bakatım, safşiksiz suyum, sine bulak iten. Sin tuğaçta balam, seni kulga balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci qarashın, hem senin Sihirledi ömürge, sin tuğaçta balam, seni kulga balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci qarashın, hem senin tavışın, sihirledi ömürge. Birinci sözlerin, şımırtay közlerin, islerimde, bugünde. Kileli karşıma, yılmayıp hem gülüp, kullarını tutup. Sin tuğaçta balam, seni kulga balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci qarashın, hem senin tavışın, sihirledi ömürge. Sin tuğaçta balam, seni kulga balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci qarashın, hem senin tavışın, sihirledi ömürge. İzgü tileklerim var sina gana, bәхетті bu balam jiride. Kullarını suzып, мың рәхмәтләр укып, киләли yanıma. Sin tuğaçta balam, seni kulga balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci qarashın, hem senin tavışın, sihirledi ömürge. Sin tuğaçta balam, seni kulga balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci qarashın, hem senin tavışın, sihirledi